Biz yaşlarımız bir neçə ayga distansiyon okuğa koşurga mecbur buldu. Biz ise әti-әниләр sentyabr җитеп мәктәп ишекләрен ачылуын зарыгып көтәбез. Кечкенә генә Бельгиядә 10 миллионнан артык кеше яши. Биредәге законнар буенча бала туып 3 ай булуга аны балалар бакчасына бирергә мөмкин. Ә инде 2 яшьтә 5 ай булуга ул мәктәпкә барырга мәҗбүр. Na de crèche stromen zij dan door naar de eerste kleuter. Әлеге кечкенәләр төркемендә балалар көне буе тора. Монда алар үрмәләргә, беренче авызларын әйтергә өйрәнә. 2 яшь ярым тулу белән аларны мәктәпкә озатабыз. Алар ел дәвамында укый, бары тик июль аенда 2 атналык каникулларга гына туктап алалар. Бала 2 яшь ярымнан алып, букча күтәреп мәктәпкә йөри. Дәресләрне калдыру тыела. Биредә балалар тәртипкә өйрәнә. Үзләре киенә, шишенә, кашык тотып ашый башлый. Hier leren onze kindjes knutselen, kleuren. Zij mogen met alles experimenteren. Менә бу 2 яшьлек балалар өчен сыйныфлар. Биредә алар төсләрне танырга, рәсем ясарга өйрәнәләр. Укытучылары балаларны биергә, җырларга һәм башка һөнәрләрне үзләштерергә өйрәтә. Selam, benim ismim Amelie. Min Belgiyada yaşıyorum. Mine 14 yaş. Min 8. sınıfta okuyorum. Bu benim mektebim. Бу яшьтән башлап аларны тирә күрше шәһәрләрдәге мәктәпләргә җибәрәләр. Аларны махсус автобуслар йөртә. Belgiya mekteplerinde oku yılı 30. iyunga xatlı bara. Bu aktivatnalarda iyun ayında sınavlar her bir klasta. Şuna göre alar şiratlap yeriler mektepke. Eğinde nigalay bir ay artık okuyorlar deseniz, alar bit yıl küleminde 5 gün ekin yeriler mektepke. Zamana yaşları